Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта язын чәчсәң, сазга чәч, дым барында бөртекне җиргә салып калырга кирәк, ди Тәтеш игенчеләре. Сүнеп барган авылга җан өрүчеләр, авылдагы үзгәрешләр белән аграр министрны да таныштырдылар. Сау сәламәт кеше дә асрыйм дип атлыгып тормый әле. Фаик Камалов хакында безнең репортаж. Алдандым дип боегасы түгел, җаның теләгән сортны ялгыйсың да куясың. Ринат Галимҗанов алмагач үсентеләрен ялгарга өйрәтә. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Төньяк саналган Кукмара, Саба, Әтнә, Питрәч районнарыннан кала барысы да чәчүгә кереште дип хәбәр итә аграр министрлык. Уҗымнарны тукландыруны тәмамлады игенчеләр. Күп еллык үләннәрнең дә 80%-на ашлама кертелгән. 2 миллион 136 мең гектар җирне көздән сукалап калдырган иделәр. Бүген аның яртысында дым каплатылган инде. Бу язда 1 миллионда 842 мең гектарда сабан культуралары чәчелергә тиеш. Бүгенгә 80 мең гектардан артык мәйданда бөртеклеләр туфракка салынган инде. Нигездә арпа, язгы бодай, солы чәчәләр. Бүгеннән борчак чәчәргә керешүчеләр дә бар. Тәтеш районының Колос агрофирмасында шикәр чөгендере чәчүне башлап җибәрделәр. Бу атнада без ел саен һәр гектардан иң күп уңыш үстереп алучы Тәтеш районы игенчеләре белән аралашып кайттык. Техникалар кырга кузгалгач, машина-трактор паркы да тынычланып калган сыман. Әмма биредә эшнең тукталганы юк диләр. Берсе дә ватылмый тормый. Тиз арада төзәтеп өлгерергә кирәк. Чәчүлек орлыклары әзер, агуланып куелган. Хәер, Колос агрофирмасында чәчүлек материал әзерләү дәвам итә. Анысын күрше-тирә хуҗалыкларга дип капчыкларга тутырып куялар. Агула да алып чыгып чәч. Безнең семеналар бөтенесе Мәскәү сортлары. Без Мәскәү белән эшлибез, Немчиновка институты белән. Бөтенесе оригинальный сорта. Әле быел тагын алдык яровой бодай, ПР1 дип атала инде, без аны размножать итәбез, үзебез дә эшкәртәбез, үзебез дә чәчәбез, шулай семинар ясыйбыз. Тәтеш районы республикада иң күп ашлама кулланучы районнарның берсе. Шуңа да гектардан алынган уңыш күләме буенча да беренче алар. Быел да ашламаны җитәрлек күләмдә туплап куйганнар. Ашлама безнең беренче очередьта тора. Без инде уже яңа елга хәтлек бөтен ашламаларны алып куйган идек. Чигендер, шикәр чигендерләрен сдавать итеп, акчаларын күләп, удобрение беренче очередьта алып куйдык. Безнең хуҗалыкта көзге кертү белән, озимый бодайларга кертү белән 180 ДВ. Колос агрофирмасындагы барлык техникада диярлек чит илдә эшләнелгән. Менә бу 12 метр киңлектәге Амазон чәчү комплексын 500 ат көчле трактор өстери. Механизатор аңа җир башына чыккач борылырга гына ярдәм итә. Ә кырдагы тигезлекне компьютер үзе контрольдә тота икән. Класс тракторының аның автоподручкасы бар, үзенең глонасс навигатор, ул аның рулен тотып, кнопкага басып кына инде точный высев белән чәчә ул. Туп-туры үзе алып бара. Туп-туры үзе линейка сыман чәчә. Ә болай чәчүләрен ничек тикшереп карыйсызмы соң? Әйе, тикшереп карыйбыз. Ул үзенең нормасы буенча үзе бик сеялка бик әйбәт. Точно үз нормасын тотып бара. Чит ил тракторлары агрегатлары белән эшләү уңайлы һәм нәтиҗәле, сүз дә юк. Тик менә бүгенге чикләүләр чорында запас частьләр табу кыенлашкандыр мөгаен. Трактор буенча инде запчастьлар алай, әле тракторлар өченче сезонда эшли, алай ватылганнары юк. Шул расходниклар гына, майлары, фильтрлары пока бар. Ә сеялкага килгәндә инде безнең бу сеялка уже хуҗалыкта эшли 7 сезон. Сеялкага хәзер элек ала идек үзләреннән, теге Германиядән кайтаралар. Алар соңгы елларны, хәзер 2 елдан бирле импортозамещение бар, Агробау дигән фирма аналогларын поставляет итә. Шулар белән эшлибез. Запчастьлар буенча проблема булганы юк. Агрофирмада кырларны булдыра алганча көздән сукалап калдырырга тырышалар. Бу язда кар тиз эреде. Тирән эшкәртелгән басулар кар суын да ныклап сеңдергән. Хәзер дым югалганча чәчеп калырга кирәк. Бүген менә арпа чәчәбез. Однолетний однолетка чәчеп бетердек инде азыкка, сенажга. Уже арпалар. Иртәгә борчакка чыгабыз, аннары инде җомга көнгә тотынабыз неге? Шикәр чөгендеренә. Тәтеш районында быел 28 мең гектарда бөртеклеләр чәчелергә тиеш. Моннан тыш шикәр чөгендере чәчүче хуҗалыклар да арткан быел. Безнең әле шикәр чөгендере бар, 7400 чәчелгә. Ул бик тә сложный культура, анарга бик тә игътибарыбыз зур. Яңа хуҗалыклар алынды, шәү бу елны. Шуңа аларга да, әйе, аларга Тоже карап йөрибез көндәлек, аның эш буенча тоже эшләп барабыз. Әкренләп кырлар өлгерә. Ашламаны күпләп куллану чәчү әйләнешендә төгәл үтәүне таләп итә. Бу кырда безнең былтыр яровой бодай иде. Быел инде без аңа арпа чәчәбез. Бу сорт Ярамир безнең. Аңа 280 килодан арпа чәчәбез. Аннан соң 180 килограмм удобрение амтилитра кертәбез. Шул. Көздән ничек итеп эшкәртеп калдырган идегез соң? Көздән без моны сукалап калдырабыз. Тирәнтен. Безнең күбесенчә сукалыйбыз кырларны. Агрофирманың барлыгы 5200 гектар җире бар. Шуның 1400-ндә уҗым культуралары чәчелгән. Аларны тукландырганнар инде, тырмалыйсылары бар. Әмма үсемлекләр кузгалырга ашыкмый әле. Көздән чыгарган ике тамыр белән генә утыралар. Иң мөһиме, көчле суыклар гына кабатланмасын. Безнең 17600 озимой, без аны бөтенесен подкормить итеп өлгердек. 200 ДВ-дан хәзерге вакытта аны барнование мынысыңгы кырларга керделәр. Ал эшләрне башкарып чыктык. Хәзер уже әкертенә зәпне бетерергә тырышабыз и чәчергә чыгарга. Язы да килде, туфрагы да өлгерә, чәчүгә дә чыктылар. Һава торышын үзенчә фаразларга тырышучылар да күбәйде. Анысына ашыкмыйк әле. Иң мөһиме, кыр эшләрен вакытында башкарып, Ходайдан хәерлесен сорыйк. Бу атнада Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Мурат Җәббаров журналистлар белән очрашты. Быелгы кыр эшләре 2 атна алдан башланды. Көзге яңгырлар да, кар сулары да туфракны дымга шактый байытты. Бүген ул 180-200 миллиметр чамасы исәпләнә. Хәзер тиз арада дымны каплатып калырга кирәк. Бу эшкә барлык районнар да кереште инде. Тәүлек саен 1 гектардан 40 тоннага кадәр су парга әйләнә торган вакыт. Язгы чәчү эшләре белән беррәттән кайбер районнарда көздән җыелмый калган кукуруз һәм көнбагышны суктырырга керештеләр. Юл янында эшләпәсен кар каплаган көнбагышларны кызганып узучылар шактый иде алайса. Безнең узган елны бер 45 мең тирәсе көнбагыш калган, кукуруз 8 мең тирәсе калган. Аларны бүген хуҗалыклар көн саен эш бара. Бүген туфрак та әзер, комбайн да эшли ала, эш бара. Болай теге влажность ягыннан да начар дип әйтәсе килми. Кайчандыр зур булган, гөрләп яшәгән авылда соңгы елларда эштә калмаган, халкы да таралган, 10 еллык мәктәбе дә ябылган. Мондый күренешне Татарстанның һәрбер районында да очратырга буладыр. Буа районының Исәк авылы да шундый язмышка дучар була. Менә шушы авылда соңгы бер ел эчендә 20 кешегә эш урыны булдырылган. Әлбәттә, бер юнәлештә генә түгел, хәзер терлекчеләре дә, кошчылары да, тегүчеләре дә бар. Узган атнада Буа районына эш сәфәре белән килгән аграр министрны да Исәк авылындагы эшчәнлек белән таныштырдылар. Киләсе видеоязма язгы кыр эшләре, яңа хуҗалыкларның яшәеше хакында булыр. В этом году в связи с ранней весной поля более-менее очень одинаково созревают. Быел яз иртә килде, басулар бөтен җирдә тигез өлгерә. Хуҗалыкларның барысы да дым каплатырга, ягъни зәп тырмасына чыкты. 5 апрельдә үк инде кишер, арпа чәчә башладылар. 6 хуҗалык башка бөртекле культуралар чәчүгә кереште. Буа районында Марат Җаббаров хуҗалыклар, фермерлар һәм авыл җирлекләре башлыклары белән очрашты һәм язгы кыр эшләре белән танышты. Эшлекле сәфәр Исәк авылында фермер Рәмис Хәсәнҗанов хуҗалыгында дәвам итте. 50 башлык ферма бер ел элек эшли башлаган. Аны Агростартап программасы грантын отып төзегәннәр. Бу эшендә әтиләренә шәһәрдә яшәүче улы Рәдис тә нык ярдәм итә. 5-6 фирма иде бит, тулып торган, шуларның бөтенесен управлять итеп йөргән. Мәйтәм, ну как бы синең хәленнән килә ич инде, әле пенсиягә чыгарга җыракты бит әле, шуңа күрә әйдә эшләп карыйк дидек тә инде, бергә кул бирештек тә Аллага тапшырдык шуның. Рәдис үзе төзелеш белән шөгыльләнә, үз фирмасы бар икән. 3 миллион сум грант акчасына ул керткән акча да байтак кушылган ферма төзелешенә. Юкса бер елда бар эшне дә башкарып чыгып булмас иде, ди Рәмис абый. Балалар булмаса юк, ярдәм, үзең генә әләмисең. Лизинг алдык, 5 миллионлык салам тураткыч, миксер менә бу тирес түгергә арбасын, комбикорм ясый торган дробилканы алдык инде. Галштин токымлы таналарны Киров өлкәсеннән алып кайтканнар. Озак еллар фермада терлекләр арасында эшләп тәҗрибә туплаган Рәмис абыйга да нәселле таналарга шактый җайлашырга, өйрәнергә туры килгән. Үзебезнең ризыкка, үзебезнең җайга әзерләү, анда 1-2 айлар үтте. Шунда Ту авырып китәләр, ту ансы ярамый, ту монсы, бит шунда авырлыклар кичердек әз генә. Токымлы сыерларның бәясе кыйммәт булса да, сөтне күбрәк бирә шул. Бозаулаганнан соң 35 литр да сава идек. Инде икенчегә бозаулар вакытлары җитә. Киметтеләр, 23 литр чамасы чыга, дип сөйли фермер. Тәүлегенә тоннада 130-35 литрлар сөт савып алабыз. Без посредниклар заимка ала инде бездә. Алар килеп алып китәләр. Хәзер ничә сумнан алалар? Хәзер 19 сумга калды. Сөт бәяләре төште. Бүгенге көндә сөт бәясе бөтен авыл халкын борчыган сораудыр мөгаен. Без аны Марат Җаббаровка да бирдек. Без бүген инде яңа рынок сбытылар эзлибез. Бу икенче чит илләргә чыгабыз. Бу безнең күрше шул Узбекистаннар регионнарына да чыгабыз. Төрле араб илләренә дә экспорт каналларын эзлибез, табабыз. Алар бар, артып бара, но аны бик резко арттырып булмый. Шуңа карамастан да безнең республика хисабыннан да булышык бара. Безнең зур хуҗалыкларга аңа практически 1 миллиардтан артык акча каралган. Без ул акчаларны тапшырып бетердек бүген хуҗалыкларга. Эшләр җайлашып китеп, Рәмис Хәсәнҗанов махсус техника ала алса, сөтне арадашчылардан башка турыдан-туры сөт комбинатына тапшыру отышлырак булыр дигән фикердә. Хәсәнҗановлар фермасыннан юл аркылы гына тагын бер фермер хуҗалыгы. Монда бройлерлар һәм күркәләр үстерәләр. Министр эшнең кызган чагына туры килде. Һәр чәршәмбе монда кош-кортны суеп сатуга әзерлиләр икән. Фермер Илдар Гыймалов шәхси хуҗалык җитәкчесе буларак инде 10 елдан артык Буада күркә үстерә икән. Туган авылы Исәккә авылдашы чакырган. Ул предложение ясагач, мин каршы килмәдем. Илдар ди, мин дә булышам ди. Давай ди, авылга ди, эш ясыйк әле ди, халыкка ди. Шулай итеп без эшне башладык. Монда бер елга 10 мең баштан артык бройлер үстерелә. Ел ярым эшләү дәверендә Гыймаловларның кош итен буалар гына түгел, Казанда, Әлмәттә, Баулыда, күрше Чуаш республикасында, хәтта Мәскәүдә дә көтеп алалар. Моның сыры гади, яхшы азык кирәк, ди фермер. Мин үзем бодай алам, чиста бодай алам, и семечка алам, и биоэнергия дигән әйбер алам, аннан да шул теге добавкалар, дополнительные компонентлар. Без антибиотиксыз чиста натуральный азык. Гыймаловларда да, Хәсәнҗановларда да икешәр эш урыны булдырылган. Кош суеп эшкәрткәндә Илдар абый вакытлыча эшкә тагын берничә хатын-кыз чакыра икән. Тик үз авылларында эшләргә яшьләр калмаганмы, аларын да читтән алып килергә туры килә икән. Алар менә шул барып алабыз инде. Ә бит ашатабыз, эчертәбез. И расчет ясап өйләренә озатып куябыз. Мин алар менә кимен ике меңнән дә ким алмыйлар инде. Ә инде бер ел буе күптән ябылган авыл мәктәбен җанландырып, эшләп китүче тегү цехында авылның 6 хатын-кызы эш тапкан. Бу капчыклар тегү оешмасын да Буа якташлык президенты Ирек Закиров ачкан. Монда шул капчыклар инде бик-бик дип атала алар, двухстропный, четырехстропный дип атала. Керамзит өчен алалар, семеналар, комбикормалар өчен. Сату Аллага шөкер әйбәт бара. Тегү цехында бүген 10 кеше эшли. Шуларның берсе Фәния Камартдинова. Авылның гөрләп яшәгәнен, бу мәктәпнең шау-шу килеп торганын хәтерли Фәния ханым. Авылда тагын өстәмә эш урыннары булып, авыл яшәреп китмәсме дип өметләнә ул да. Менә без бик рәхмәтле, шушы зданиены шушындый яхшы хәлгә китереп, безгә эш урыннары биргән өчен Ирек Мунировичка бик рәхмәтле. Авыл халкы да шулай ук инде. Авыл инде җанланып китте. Бер алданган халыкны кире авылга кайтару җиңел эш түгел инде. Тик авыллар язмышы турында мондый кайгыртучылар булганда, киләчәккә өмет бар кебек тоела. Вакытында кәҗәсен дә, бозавын да асрап карарга өлгерә ул. Хәзер менә 5 ел инде сарыклар үрчетә. Абзарында берничә токымдагы 70 башка якын сарыгы бар. Корбан гаетенә сорап килүчеләр бик күп. Ә менә башка вакытта алып сатарлардан башка кеше күренми, ди Әлки районы Базарлы Матак бистәсендә яшәүче Фаик Камалов. Бүген авылда сау сәламәт кеше дә бик мал асрыйм дип тормый. Дөрес, Фаикка да җиңел түгелдер. Бигрәк тә печән әзерләве кыен ди үзе дә. Әмма коляскада утыруына да карамастан, эшеннән туктарга исәбе юк. Фаик сарык асрау серләре киләчәккә уй хыяллары белән дә уртаклашты. Фаик Камаловның ишек алдында Романовская, Куйбышевская яртылаш Дорпер токымлы сарыклар да бар. Хуҗа аларны карарга җайлырак, җонлы түгел, итлерәк булсын дигән теләк белән эзләп таба. Ул Дорпер породасы әзрәк кибатрак порода. Аннан соң ул шуларында да хыялланам. Аларның кыркасы кыркасы тойланнарсың, үзеннән үзе йоны коелып төшә. Шундыйрак стильдә, ни, максатта асырып маташам инде. 14 яшенә кадәр атта чабып йөргән, Сабантуй көрәшендә катнашкан егет биектән егылып төшеп аяксыз кала. 34 ел дәвамында коляскада гына йөри. Ләкин актив холыклы ир егет тик тора алмый шул. Менә бүген дә аның ишек алдында бер көтү сарык. Ашату, эчертү авыр эш түгел ди ул. Барсына да эшли-эшли өйрәнгән. Карасаң үсәләр инде. Аллага шөкер, шулай итеп яратып карасаң, алай бик алай азапланмыйм алай. Әле әзрәк мин хәзер инде тагын бер ике атнадан инде алар мин аны урамда көтәм. Базарлы Матактан ерак түгел туган авылында бераз җире бар Фаикның. Техника яллап печәнен дә шунда әзерләтә. Гел кешегә ялынуы да уңайсыз, үз техникаң булса дип хыяллана. Сыер, ана кәҗә асраган өчен дәүләт акчалата ярдәм итә. Сарык асраучыларга ярдәм каралганмы соң? Бүгенге көндә Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлеге министрлыгы тарафыннан шәхси ярдәмчел хуҗалыкларга сарыкчылык юнәлеше буенча ярдәм каралмаган. Әмма дә ләкин бу юнәлештә хезмәт итәргә теләүчеләр өчен Агростартап грантында катнашырга мөмкинлек бар. Бу грантның төп шарты 18 ай эчендә сарык башын 300 башка кадәр җиткерү. Грантның күләме 3 миллион сум. Грантларда катнашып фермер хуҗалыгы оештыру чабып йөргән кешегә дә бик мәшәкатьле эш. Фаик Камалов үз көчен чамалап эшләргә күнеккән. Сарыкка хәтле кәҗә дә асрап караган ул. Сарыклар үрчи башлагач, сакалбайлар күршеләрне сүзеп имгәтә башлады, алардан котылырга туры килде ди хуҗа. Язын чеби алып бройлерларда үстереп караган. Нәтиҗәдә тавыкның да сарык өчен куркыныч чыганагы булуы ачыкланган. Тавыкларда бик бетердем, былтыр алмадым алар. Тавыклары нитә? Ике төрле асып булмый. Менә бәрәннәрен генә карап тора да, барып кендегеннән йолкып ала да бәрән үлән нәрсә. Тавык. Әйе. Шундыйрак, шундыйрак. Шуның өчен алай бик былтыр да алмадым инде. Интернет заманында белем артыннан әллә кая йөрисе юк. Сарык йонын кырку җиңел эш түгел. Әле ярый хәзер электр кайчылар бар. Тик алар да тиз пычрана, начар кисә башлый. Әллә инде майларга тыксаң да итмәй. Файдасы юк, тиз тармай. Аның бер секреты шул гына икән, фирига гына тыгасы икән аны. Фири бөтенесен итеп ала икән, ашап ала икән. Сарыкларның йоны озын да, калын да. Ничә пар җылы оек чыгар иде микән бер сарыктан? Моңа кадәр бөтенләй йон сораучы булмады диярлек дип искә төшерә Фаик әфәнде. Йонын аны былтыр елларны гел мусорга гына бәрәйм әлдә. Быел сорыйлар инде. Ансы да сорый, монсы да сорый. Сатып алырга да Кукмарадан да киләбез диләр, визиткаларын калдырдылар ансын. Тагын завод контор ачканнар икән. Шунда да алабыз дип әйтеп торалар. Бүгенге көндә иң борчыганы сату. Корбан бәйрәмендә күп алалар. Бер сарык 15 меңгә китә ди Фаик Камалов. Ел дәвамында исә арзанны эзләүче алып сатарлар гына килә. Рестораннарга да тәкъдим итеп караган ул. Тик аларга 13-15 кило авырлыгындагы мал гына кирәк икән. Зур порода дип әйтәләр инде. Болар кечкенәкләр алар күбесе гел 5 меңгә, 8 меңгә генә алып китмәкләр дә бу бит инде моның ите күп. 35 кило ите. Шундыйрак, шундыйрак проблемалары бар шул әзрәк. Менә шулай көчле рухлы Фаик Камалов кул кушырып утырмый, тулы тормыш белән яшәп, үз азыгын эшләп табарга гадәтләнгән. Кирәк яракка машинасында үзе җилдерә. Йорт төзергә дә ярдәм иттеләр, өйгә кадәр юл да салдырттылар дип район җитәкчелегенә рәхмәт укый. Бүген бу йортта хуҗабикә генә җитми. Фаик Камалов аңлашып яшәрдәй үз парын табып, бәхетле гаилә кору өмете белән яши. Язның иртәләве бар җирдә дә сизелә. Җиләк куаклары, җимеш агачлары да күптән сатуга чыкты. Җимеш агачларын сатып алучылар кайвакыт алдандым дип уфтаналар. Алданмас өчен нишләргә кирәк соң? Әлбәттә, яшь үсентеләрне үзеңә ялгарга кирәк. Катлаулы эш, кул бармы дисезме? Бернинди авырлыгы юк. Үзегезгә хуш килгән сорт алмагач ботагын аласыз да, ошамаганына ялгап та куясыз. Бу эшнең ничек кенә җайлы эшләнгәнен безгә Әтнәдә яшәүче бакчачы Ринат Галимҗанов өйрәтер. Ринат абыйның бакчасында төрле сорттагы 15 төп алмагач үсә. Озак саклана торганнары, тәмлеләре, төрлесе бар. Әмма бакчачы аларны уңыш алу өчен түгел, ә ул сортларны үрчетү өчен чимал буларак куллана. Менә шушы үсеп торган агачтан кисеп алып ясасам бик уңышлы була. Аннан ясаган прививка 100% үсем бирә, ялганыш бирә. Шуның өчен Үзегезнең теләгән сортны или туганнарыгызда буламы андый сорт, менә шул сортны алып кайтып. Ботакны кисеп алуга ялгау мөмкинлеге булмаса, аны полиэтиленга төреп яки суга тыгып тотарга кирәк. Ә менә шул ботакны ялгыйсы үсентеләр гади орлыктан чыккан кыргый үсентеләр. Бер буш түтәлгә орлыклар чәчсәгез, алар уҗым булып тишелә. Бер ел үскәннән соң куе итеп икенче урынга күчерәләр. Менә бу күчерелгән түтәлдә 400-500 үсенте бар. Аларның бу елны исән сау калып, ныгып тамыр җибәреп калуы гына кирәк. Менә шуннан чыккан алмагачлар бу елны инде менә шушындый кадәр зур калынлыклары сантиметр, сантиметр ярым булган алмагачлар барлыкка килә. Менә боларга бу елда прививка ясыйбыз инде. Ялгауны бер кузгалган вакытта эшләсәң яхшы ди бакчачы. Ул вакытта үсенте мондый процессны сизми дә кала икән. Ялгау өчен орлыктан үсеп чыккан уртача юанлыктагы үсенте сайлана. Аны җирдән 10 сантиметр калдырып кисеп ташлыйбыз. Көньякка карап, җайлап кына ярабыз. Пычак бик үткен булуы кирәк. Артыгын жарып та җибәрмәскә кирәк, 2-3 сантиметр кулны контролировать итәргә кирәк. Менә хәзер жардык. Хәзер үзебезнең культуралы агачыбызны, сортыбызны алабыз да бер ике башын мөмкин кадәр инде ул әзрәк аңгырайган булырга мөмкин. Кисеп ыргытабыз, урта тирәдән алабыз. Һәм бер 2-3 сантиметр китеп, башта пычакны болай бер батырып алабыз. Һәм болай кисәбез. Пычак бик үткен булырга кирәк. Именно бер тапкыр гына дигән сүз түгел. Актыгынчы кисү бер тапкыр резкий булырга тиеш. Һәм икенче ягын борабыз да, менә шулай итеп тагын кисәбез. Шуннан эчке яктагы булганны моның карасын алып бәрәбез. Моны шулай итеп тыгып куябыз. Расщепка. Ялганган урындагы ботакларның кабыгын тигезләп куярга онытмагыз. Анысы бик мөһим фактор. Хәзер шул ялгаулы урынны яхшылап бәйләп куярга кирәк. Элек аның өчен полиэтилен кулланылса, бүген махсус изоленталар бар. Әмма ак төстәгесен генә кулланыгыз. Ул кәүсәне пешүдән саклый. Хәзер моңа бик мавыгып китмәскә кирәк. 2-3, күп дигәндә 3 инде, 2 бере калдырып кисәргә кирәк. Һәм садовый бар белән башын каплап куябыз. Алар микроб керүдән бик уңайсыз хәлдә кала. Авырту барлыкка килә. Мондый ялгау ысулы иң ышанычлысы санала. Үсемлекнең үсеп китү мөмкинлеге дә бик зур. Бакчагызда зур үскән, әмма сорты сезгә ошамаган алмагач бар икән, аңа да үзегезгә ошаган сортны ялгап куярга мөмкин. Бу эштә бернинди үзгәреш юк, шулай ук башкарыла. Бер ялгарга уңайлы булган бер ботакны сайлыйсыз да эшкә тотынасыз. Тазара. Менә хәзер ул монда бик күп су чыгара үзендә, бик күп су чыга да, андагы булган клеткалар үрчи башлый. Анда калиус барлыкка килә. Бер ак кына нәрсә ул калиус дигән. Раны тазартар өчен. Шуннан ул аны ялгый да куя, менә как будто сизелми дә каласың. Бер ай эчендә бер нинди кайрысын ниен калдырмыйча эшләп куя ул аны. Бәйләп куйган изолентаны көз көне кире сүтеп алырга гына онытмагыз. Оста бакчачы күпләп йөзем агачлары да утырта. Ул аларны теплицаларда үстерергә гадәтләнгән. Алай эшләсәң, уңышы тиз өлгерә һәм күп була. Әгәр виноград уңышын алданрак авыз итәсегез килсә, Ринат абыйның киңәшләренә колак салыгыз. Язын салкыннар кабатлана. Хәзер үк виноград үсентеләрен поликарбонат яки агротукыма белән каплап куегыз. Обычный агроволокнолар 3 метрга йөри ул. Шуны урталай кисәсез дә, шунда планка белән менә шунда беркетеп куясыз да, ике ягында менә ул тегендә тагын бар ул миңа күрсәтермен. Менә шулай итеп без виноград балы да, тәмле дә була, өлгерә дә һәм лазасы да кышка кадәр өлгереп кала соры булып. Яшелчә, җиләк-җимеш үстерүдә сезне тагын ниләр кызыксындыра? Сорауларыгызны безгә җиткерә аласыз. Киләсе тапшыруларда без аларга җавап әзерләячәкбез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәенова алып барыр. Ә без сезнең белән 28 апрель кичендә очрашырбыз. Сорау тәкъдимнәрегезне экранда күрсәтелгән WhatsApp номерына язып җибәрергә онытмагыз. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.